Үзең яхшы белгәнне башкаларга өйрәтүдән дә гаделрәк һәм намуслырак нәрсә булырга мөмкин. Оратор остасы Марк Фаби Квантилянның сүзләре бүген укытучылар турында. Аларның һөнәри бәйрәмнәрен 100гә якын илдә билгеләп үтәләр. Бу көн җәмгыять үсешендәге йогынтыларын бәяләп бетергесез кешеләрне данлау көне. Укучыларның җиңүләре бу беренче чиратта укытучының хезмәте. Эфирда билим дөньясы чыгарылышыбызны халыкара укытучылар көненә багышлыйбыз. Бүгенге программада иң яхшы укытучы әмма Татарстанныкы гына түгел, элекке чыгарылыш сыйныф укучысы туган мәктәбенә ни өчен укытучы булып кире кайткан? Намуслы һәм рәхмәтле хезмәт, мәгариф министрыннан котлау сүзләре. Күңел тартуы буенча иң яхшы мәктәп директоры нинди таләпләргә туры килергә тиеш? Программабызны иң яхшы укытучыдан башлыйсыбыз килә. Әлбәттә, һәрбер кешенең үз мөгаллиме, әмма Татарстанда ел саен иң уңганын, иң сәләтлесен билгелиләр. Быел 2нче лицей-интернатның яшь биология укытучысы Наил Мирсәетов иң яхшысы булды. Шунысы кызык, элекке чыгарылыш сыйныф укучысы туган мәктәбенә укытырга дип кире кайткан. Бу үзенә күрә мәктәпкә дә, өлкән буын педагогларына да хөрмәт күрсәтү. Наил Мирсәетов елның иң яхшы укытучысы бөтен Россия конкурсында Татарстан данын яклаучы. Бәйгедә һәр төбәк җиңүгә иң уңган кандидатларын тәкъдим итә. Һәрберсенең дә шанслары бер тигез. Бәйгедә катнашучы Татарстан вәкиле белән Гөлнас Мирхалилова танышып кайтты. Человек, который летит со скоростью 8000 км на МКС, на орбите, у него с физической точки зрения замедленнее происходит старение, и с генетической точки зрения он молодеет, потому что теломер увеличивается. Одна из причин старения – это уменьшение теломерных хромосом. 11 сыйныф биология дәресе Татарстанның иң яхшы укытучысының белеме дәреслек һәм бүгенге көн кысаларына гына сыймый. Кайбер анда фантастик фильмнарда күрсәтелгән нәрсәләр инде фәндә бүген бар һәм тормышка ашырыла. Безнең укытучыбыз Наил Галимҗанович кебек балаларга аны дәрестә аңлатырга тиешбез. Киләчәк ул инде бүген һәм инде анарга әзерләнергә түгел, бүген әзер булып торырга кирәк икәнен. Наил Мирсәетовка 29 яшь, Казанның 2нче лицей-интернатында укыган, аннан Мәскәү вузында белем алган һәм үзе укыган лицейга эшкә кайта. Хәзер анда биология укыта. Федераль университетта да эшли. Татар, рус, инглиз һәм төрек телләрен белә. Лицейда биологияны инглизчә өйрәтә. Быел республиканың иң яхшы мөгаллиме дигән исемне яулады. Возможно, это исследование прольет свет на будущее освоение галактики. То есть представьте, когда мы сможем путешествовать на другие планеты. Грозный балаларына да шушындый мавыктыргыч ачык дәрес бирде. Чечняга киткәнче илкүләм сабакның репетициясе булды. Мәгариф министрлыгы җитәкчелеге һәм коллегалары алдында. Бүгенге көн проблемаларына киләчәк күзлегеннән карый һәм аларны чишү юлын тәкъдим итә. Искиткеч дәрес. Наилгә илкүләм конкурста җиңү телим. Зур җиңү инде бар. Грозныйда 11нче сыйныф балаларына ачык дәрес биргәннән соң Наил Мирсәетов Россиянең иң яхшы 15 укытучысы рәтенә керде. Аның көндәшләре илнең 85 төбәгеннән иде. Ачык дәрес шактый катлаулы сынау булды. Мөгаллим балаларны беренче тапкыр күрә. Аларның исемнәрен дә белми. Балаларның исемләре бейджикта булачак. Шуңа күрә минем өчен алар белән аралашу авыр булмаячак. Бу моментны җиңү өчен сыйныфка кирип китәргә кирәк. Балалар белән сөйләшергә башларга кирәк. Чөнки беренче сүзләрдән соң бу дулкыну китеп бара. 1 октябрьдә Россия мөгаллимнәренең иң яхшы бишлеге билгеле булды. Татарстан укытучысы Наил Мирсәетов алар арасында. 3 октябрьдә Россия җәмәгать палатасында федераль конкурсның соңгы этабы үтте. 2 төрле сынау уздылар. Публика алдында лекция һәм министр белән әңгәмә. Җиңүчене исә 4 октябрьдә Кремль сараенда укытучылар көненә багышланган тантанада атадылар. Безнең һәрберебезнең дә яраткан укытучысы бар. Дистә еллар үткәч тә без аны җылы хисләр белән искә алабыз. Һәм без аңа мәңге рәхмәтле. Укытканы өчен, тәрбия биргәне, яратканы өчен, авыр һәм дә намуслы хезмәте өчен. Һөнәри бәйрәм белән котлау һәм рәхмәт сүзләре бу көннәрдә укучылардан да, ата-аналардан да, республика президентыннан да яңгырый. Татарстан вице-премьеры, мәгариф һәм фән министры Рафис Борһанов та коллегаларына теләкләр җиткерде.
Дөньяда иң мөһим һөнәр вәкилләре үзләренең профессиональ бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Тантаналы чара Ленин исемендәге мәдәният йортында үтте. Халыкара укытучылар көненә багышланган чарада 700-дән артык кеше катнашты. Шул исәптән республиканың барлык районыннан укытучылар, мәгариф оешмалары җитәкчеләре, Татарстан Республикасы хөкүмәте әгъзалары һәм башкалар. Кунакларны ишектән үк бәйрәм белән котлап каршы алалар. Мәдәният йортының фойесында оркестр уйный, банкет залында фуршет әзерләнгән. Укытучыларда күтәренке кәеф. Бәйрәм күптән күрмәгән дуслар, хезмәттәшләр белән очрашуга тагын бер сәбәп. Укытучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Hörmətli мәгариф хезмәткәрләре, укытучылар һәм тәрбиячеләр, дуслар. Сезне чын күңелдән һөнәри бәйрәмегез халыкара укытучылар көне белән тәбрик итәм һәм ихлас күңелдән рәхмәт сүзләремә җиткерәм. Укытучы һөнәре иң мәртәбәле олы хөрмәткә лаеклы һөнәр. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан берничә ел инде мәгариф өлкәсендәге төрле күрсәткечләр буенча Россия төбәкләре арасында лидерлар эшлегендә тора. Сәламләү сүзеннән соң Рөстәм Миңнеханов дәүләт бүләкләрен тапшырды. Президент монда утырган барлык укытучылар да бүләккә лаеклы кешеләр дип сүзне Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы Рәфис Бурхановка тапшырды. В этот праздничный день позвольте пожелать всем нам без исключения, всем, кто Бүгенге бәйрәм көнендә барлык уку-укыту эше белән бәйле кешеләрне тәбрикләп китәргә рөхсәт итегез. Безнең балаларыбызга, ата-аналарыбызга, әби-бабаларыбызга сәламәтлек. Президентыбыз Рөстәм Миңнеханов әйтмешли, мөгаллимнәребезгә сабырлык телим. Бу эш белән барлык кеше дә шөгыльләнә алмый, чөнки бу һөнәр тумыштан бирелгән сәләт. Бәйрәмдә 50-гә якын кеше төрле номинацияларда бүләкләнде. Алар арасында Татарстан Республикасы алдынгы казанышлары өчен орден медальләре, фидакарь хезмәт өчен медальләр, Татарстан Республикасының халык укытучысы һәм республиканың ат казанган укытучысы мактаулы исемнәр бирелде. Шулай ук 2019 елда педагогик эшчәнлеге казанышлары өчен Татарстан Республикасының иң яхшы укытучыларына премиялар бирелде. Казан шәһәре Мәскәү районы 2-нче лицейның җәмгыять белеме укытучысы Илсур Җиһаншин хукук һәм җәмгыять белеме буенча Бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасының 14 җиңүчесе һәм призерын әзерләгән. Я думаю, что все дети талантливые, конечно. Минемчә, барлык балалар да сәләтле. Бары тик алар белән уртак тел таба белергә кирәк. Гадәттә, без балаларга син булдырасың, ә син юк дип ярлык эләбез. Һәр бала үзен күрсәтә ала. Шәһәребезнең, республикабызның барлык балалары да олимпиадада катнашуын теләр идем. Чөнки һәрбер бала җиңүче була ала. Бәйрәмгә укытучылар династиялары белән чакырылы иде. Мәсәлән, Әтнә районының Габидуллиннар династиясының бүген 5 вәкиле җыелып килгәннәр. Мен инде хәзер 18 елда менә узган ел пенсиягә киттем. 1 ел пенсиядә. Мәктәп белән араны үзгән юк. Гел чакырып торалар, барып торам. Инде үземнең буынны хәзер дәвам итә минем кызым. Укытучылыкка алар әтиләре сүзе буенча килеп кергәннәр һәм моңа бер кайчан да үкенмәгәннәр. 40 ел дәвамында укытучылар, бик күп укытучылар безнең уже мәктәптә эшлиләр. Кая гына барсаң да үз укучыларыңны очратасың. Шуңа күрә үз һөнәрем, менә шул һөнәрне сайлаганга бер дә үкенмим. Ул без аны яшьлектән уйлаган әйбер түгел. Теге хыял түгел ие. Безгә әти әйтте, миңа да сеңлемә дә әйтте. Рәсми өлеш тәмам, бүләкләр тапшырылып бетте. Оештыручылар кунаклар өчен җырлы биюле концерт программасы әзерләгәннәр. Юкка гына укытучыларны икенче әти-әни дип әйтмиләр. Без балаларыбызны укытучылары кулына 11 елга тапшырабыз. Һичшиксез, укытучылар балаларның тормышында әһәмиятле урын алып тора. Аларның эшләрен бәяләп бетергесез. Күпчелек кешенең эше офистан чыгып китү белән тәмамлана, ә укытучы бу яшәү рәвеше. Татарстанда 70 меңнән артык педагог хезмәт куя. Аларның яртысы мәктәпләрдә эшли. Республикада мәктәпләр, балалар бакчалары төзү, ресурс үзәкләрен техника белән җиһазландыру буенча шактый гына эш башкарыла. Ләкин моның белән бер рәттән укытучыларга ярдәм итүгә дә зур әһәмият бирелә. Төрле һөнәри бәйгеләр һәм чаралардан тыш Татарстанда ел саен күп санлы грантлар тормышка ашырыла.
Безнең яңа укытучыбыз, безнең яхшы методист, уңышлы мәктәп, сәләтле балалар өчен интернат булган мәктәпләргә ярдәм итү, иң яхшы мәктәп директоры дигәне дә бар. Быел 20 кеше грант иясе булды. Алар арасында Лобачевский исемендәге лицей директоры Елена Скобельцина. Лицей Татарстаннан читтә дә киң билгеле. Аның укучылары төрле өлкәләрдә халыкара турнирлар җиңүчеләре һәм призерлары. Бу беренче чиратта укытучылар һәм бөтен коллектив тырышлыгы нәтиҗәсе дип саный лицей директоры һәм тыйнак кына үз роле турында аныта. Бу җиңүләргә ирешү өчен шартлар тудыручы кеше нәкъ ул үзе бит. Гөлнә Шаймуллина иң яхшы директорларның берсе белән аралашып, аның һөнәри илһам серләрен белеште. Здравствуйте, ребята! Педагогика фәннәре кандидаты республикабызның иң яхшы мәктәп директоры исеменә лаек булучы Елена Скобельцинаның һәр иртәсе менә шулай башлана. Беренче җитеп ул лицейның кабинетларын йөреп чыга, укучыларның хәлләрен белешә, лицей тормышын яхшыртуга юнәлтелгән тәкъдимнәрне кабул итә. Ә кайберәүләрне үзенең хуплау сүзләре белән канатландыра. А за что вы получили хорошее оценку? Стихотворение. Молодцы. Прекрасно. Директор фикеренчә, тәрбия беренче чиратта укучыларга карата мөнәсәбәттән башлана. Балаларны олы кешеләрдә кабул итсәң, алар мөстәкыйль үзләренең көчләренә ышанучан булып үсәчәк. Ә бу булачак укытучылар, галимнәр өчен бик мөһим сыйфатлар. Бу хакта директор бәйгегә язылган иншасында да ассызыклый. Ул мәктәптә лицей өчен укытучылар тәрбияләү проекты гамәлгә ашырылуын әйтә. В нашем лицее есть такой. Әлеге проект буенча укучы һәм укытучы мөнәсәбәтләренең берничә моделе булдырылды. Мисал өчен укучы һәм волонтер, студент һәм укытучы ассистенты, конструктор һәм остаз. Кайсы гына модельне сайлама, барысы да бер-береңә булышу, ярдәм итү максатыннан корылган. Киләчәктә үзебезнең лицей укучыларын мугаллимнәр рәтендә күрәсебез килә. Укытучы булырга хыялланмасам да, башлангыч сыйныфта укыганда мәктәп директоры буласым килә иде. Бу һөнәргә мәхәббәтне ул вакытта Совет районының 29-нчы мәктәбен җитәкләүче Горлова Зинаида Михайловна уятты. Менә инде 16 еллап мин директор вазифасын башкарам ди Елена Скобельцина. Әлеге җаваплы эшне башлап җибәргәндә беренче чиратта бар мәгълүматны электрон форматка әверелдерә. Бүгенге көндә биредә һәр укытучының да цифрлы методологик лабораторияләре бар. В этом году 591 ученик учится, обучается в 6-11 классах. Лицейга 6-нчы сыйныфтан кабул итәбез. Бездә бүгенге көндә 591 укучы белем ала. Аларга беренче, икенче дәрәҗәдәге югары квалификациягә ия 39 мөгаллим белем бирә. Укучылар да, укытучылар да актив рәвештә интеллектуаль һәм һөнәри бәйгеләрдә катнаша. Шәһәр, республика, ил олимпиадалары, WorldSkills юниор эшче һөнәрләр чемпионатының зональ этапларында читтә калмый. Елена Германовна, на мой взгляд, Елена Германовна замана белән бергә аяк атлаучы, прогрессив җитәкчеләрнең берсе. Аның укытучылар, укучылар белән мөнәсәбәт төзү алымнары безнең өчен үрнәк. Директорның ишекләре һәрчак ачык. Ул һәрбер фикерне тыңлый, кирәген кабул итә белә. Барлык яңалыкларның да шушы бүлмәдә тууы инде күркәм гадәткә әверелә бара. Ата-аналар, балалар күзлегеннән караганда, нәкъ менә бу сыйфат лицейның дәрәҗәсен күтәрә, аңа карата кызыксынуны тагын да арттыра. Фикерләр лицейның укучылар советында туа. Әлеге оешма эшчәнлеге нәтиҗәсендә мәктәптә арт-студия, типография, лига гәҗите оеша, хәтта үзләренең телестудияләре булдырыла. Это красивое историческое здание Казанского федерального университета. Именно в нем будет проходить Ночь науки. Елена Германовна, здравствуйте. Я Беркович Марк, ученик 7 класса из редакции «Лига». Расскажите, пожалуйста, про то, что снимают на территории общеобразовательной школы интернат-лицей имени Николая Ивановича Лобачевского Казанского федерального университета. Здравствуйте, Марк. Мне очень приятно, что вы интересуетесь событиями нашего лицея. Гәҗитләре бераз өлгеррәк булып чыкты. Безнең килгәнне күреп, Лига корреспонденты интервью алырга кереште. Елена Скобельцина фикеренчә, иң яхшы мәктәп директоры булыр өчен үз эшеңә тулысынча бирелергә кирәк. Балалар барысында тоя, ясамалыкны кичермәячәкләр. Укытучылар белән уртак бер механизм булдыру да мөһим шарт. Булар барысы да булган очракта туктамыйча алга барырга, үзгәрергә, яңа үрләр яуларга гына кала. Без сездән комментарийлар көтеп калабыз. Яраткан укытучыларыгыз турындагы язмаларыгызны безгә юллагыз. Укытучының горурлыгы, укучылар ул үзе чәчкән ырлыкның уңышы. Киң кырлы шәхес галим Дмитрий Менделеев бик дөрес билгеләп үткән. Хөрмәтле укытучыларыбыз, бәйрәм белән сезне. Николай Некрасов васыят итеп калдырган сүзләрне онытмагыз. Белем, гаделлек, мәңгелеккә калырлык кыйммәтләр таратыгыз.